Башкорт теленә яңа караш ниндәй булырга тиеш? Туган телебезне заман проблемаларына нисек хакларга, нисек үстерергә? Күптән түгел Өфөлә үткән Башкорт теле яңа караш форумында ошо хакта һүз барды. Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова, программабыздың кунагы Башкорт телен хаклау һәм үстерү фондының фән буенча белгесе Рита Акбулатова. Рита Тимирхановна, һаумыгыз. Шайтып, форумның йомгаклары турында белге килә, куелган максаттарга өлгәшелдеме? Безнең 18-дә бик матур Башкорт теле яңа караш дигән сара үтте. Буны Башкорт телен хаклау үстерү фонды оештыргайны. Һәм бында без һуңгы бер ел эчендә эшләнгән проектларыбызны презентацияланык. Бunda безнең күбенсә Башкорт телен хаклау үстерү фондының проектлары булһа, шулай ук ситтән килгән проектлар да булды һәм улар бөтәһендә туры эфирда презентацияланык һәм тамашачылардан яхшы баһа килеп тора, шуңа күрә уңышлы без бу сараны эшләп сыктыктыр дип уйлыйм. Презентацияларга килгәндә кемдер нинди проектлар презентациялана? Бында тәфсиратта без үзебезнең Башкорт телен хаклау һәм үстерү фонды тарафынан эшләнгән мобиль кушымталарды презентациялана, кулда булһа Фәнзилә Газизова тарафынан IQ Балабаш һәм Инафон проектлары презентацияланды. Ул шулай ук уның эсселеге турында һөйләне, уның авторлары турында һөйләне. Шуннан һуң безнең Айбулат Хайбуллин, Айнур Хайбуллин һөйләне сәлам кушымтаһы турында. Шулай ук ул безнең фонд тарафынан эшләнмәһәле, БГУ һәм Мәгарифте үстерү институты тарафынан эшләнгән бик матур кушымта, шуны презентацияланылар. Шулай ук без бында үзебезнең видеодәресләр циклын презентацияланык. Улар Башкорт теле яңа караш һәм бергә башкортча дигән һәр береһе унар видеодәрестән торган шундый матур проект ине. Шулай ук фән министрлыгы үзенең проекты менән сыкты бында. Башкорт телен дистанцион өйрәнү буенча уларның бик матур шундый порталдары бар. Шуның турында һөйләнеләр, онда ничек эшләргә, гомумән эстәлеге ничек тултырылган һәм бүгенге көндә актуаль булган дистанцион укыту дәврендә уны ничек файдаланырга була. Шул турында безгә Булат Илшат Владимиров матур дип һөйләне. Шуннан һуң яшьтәр үзләренең проектларын күп кенә тәкъдим иттеләр бында. Мәсәлән, Назгөл Галиева үзенең Асылташ интернет марафоны турында һөйләне һәм бик матур мисал итеп битендә Айгөл Ямилованың 71900 карау йыйган Атайһызлар шигырына видеоклипты күрһәттек. Шулай ук Илиза Мөхәммәтьянова медиа центр медиа үзәк турында һөйләне һәм уның яңа проекты ул да булһа беренче башкортча подкастлар ине. Демәк, бына һәле күпселек хана үткән презентация проектларның презентацияларының араһыннан рәсми оешмалардан тыш яшьтәр әүдем катнашкан. Шул ук Айнур Хайбуллин да, Илүзә һәм Назгөл, улар барһала яшьтәр. Демәк, яшьтәр телебезнең язмышына битараф түгел дип ышансы рәвештә әйтә алабыз. Әйе, әлбәттә. Бигрәк тә бына Асылташ бренды астында эшләгән яшьтәр турында аерым әйтеп китәргә кирәктер. Чөнки ул һуңгы елларда килеп сыгып, шул тиклем фикерләре, үзләренең идеялары менән безнең җәмгыятькә шулай матур проекттар тәкъдим иткән яшьтәр килеп сыгуы, ул безнең җәмгыятебез өчен зур бер табыш дип әйтергә кирәк. Улар ысынлап та Асылташтар. Уларның һәр береһе кайһы унда якут, кайһы тагын нинди асыл җибәрҗәт дигән һымак. Шуның һымак уларның һәр береһенең проектлары нык үзенчәлекле. Бына әгәр дә Назгөлдең проектын гына алып караганда ла интернет видеомарафоны турында һүз бара бит инде. Онда яшь авторлар үзләренең шигырьләрендә укыйлар. Әгәр дә автор булмаһалар, улар яшьтәр араһында популярлык алган шагыйрьләрнең шигырьләрен укып, уларга видеоклиплар төшерәләр бит инде. Шул тиклем матур, быга тиклем әле булмаган яңа шундый проект, шуңа күрә тамашасы тарафынан да ул йыла каршы алынды һәм җәмәгатьчелектең шундый баһалы уларга бик югары булды. Гомумән, ошо яшьтәр үзләре тап башкорт теленә яңа каршы булып тора, шулай бит. Әйе, әлбәттә. Һәм бу проектлар артабан ничек тормышка ашырылды, бuna презентацияланды һәм артабан уны тормышка ашыру өчен ниндидер финанс сыгымдарлар бәлки талап ителәдер. Бу яһәттән ничек хәл ителә? Без бында презентациялаган проектлар, улар күбенсә бүгенге көндә эшләп килгән проекттар. Мәсәлән, әгәр дә без IQ Балабаш дигән мобиль кушымтаны алһак, ул бит инде Казакъстандагы безнең дусларыбыз менән Алмаз
Тапеев менән бергә эшләнгән проект. Һәм ул Куллануслары бар. Уның ул безнең башкорт телендә генә түгел, бит казак телендә, кыргыз телендә, хәтта чечен телендә һәм башка телләрдә эшләнгән. Һәм шуңа күрә без уны белеп тора инек, ниндидер ул бездә уңышка ирешеренә без иманыбыз камил инде. Һәм кимәле турында шулай бит. Шуңа күрә ул кайда унда апробация үткән проект дип әйтергә кирәк ине. Шуңа күрә ул бездә башкорт балалары арасында ла бик тиз генә таралып китте һәм уны бик яраталар бит инде. Шулай ук Инофон проекты бүгенге көндә бик матур эшләп килгән безнең мобиль кушымталарның береһе. Бына яңа без Башворд дигән проектты тәкъдим иттек. Уны Зәйниддин презентацияланы бит инде. Бұл проект турында айтып кеткәндә, ул бына әле яңа гына сыгып килә. Һәм бүгенге көндә уның 34 бүлектән торган был безнең мобиль кушымта, уның бүгенге көндә 5-әүһе асыла. Ошо 5-әүһен үткәндән һуң артабан ошо мобиль кушымта яңыртыласак һәм башка бүлектәре лә асыла инде. Демәк, уңга финанс сыгымдар талап ителә. Индидер ярдәм кирәкме? Юк, финанс сыгымдар был грантка эшләнде. Шулай ук уның бөтә эске теге функционалы дип әйтәйек инде, бөтә эшләнгән ул. Бары теге яңырту гына көтә, әле бер аҙында ниндидер техник сәбәптәр буенча тоткарлау бар. Демәк, телде һаклау һәм үстерү буенча республика башлыгының гранты телде үстерүдә, һаклауда мөһим роль уйнай дип әйтә алабыз. Әлбәттә. Тагыла башкорт телен һаклау һәм үстерү фонды һез үзегез әйтеп киткәнек, 10 сериянан торган видео дәресләр сыгаргайны. Кулланучылар уны ничек кабул итте, шул турында һөйләп үтәгез. Видео дәресләргә килгәндә, был безнең 2 этаптан торган проект булды бит инде. Уның беренчеһе бергә башкортча дип атала иде, икенче өлеше башкорт теле яңа караш дип аталды. Һәм ул безнең БДПУ менән берлектә эшләнгән проектыбыз дип әйтергә кирәк. Һәм ул шулай ук Башкортстан башлыгының грантына башкарылды һәм зур гына сыгымдар китте әлбәттә, чөнки бында шулай ук уны төшерүдә авторларга ла һәм икенче өлешен безнең фонд идеяһы булһа ла без ситтән кешеләрне ялеп итеп эшләттек бит инде. Шуңа күрә унда финанс сыгымдар әлбәттә зур гына булды. Шуңа карамастан без аның уңышлы усына сыгып еттек дип әйтергә кирәк һәм бүгенге көндә ул тамашасы тарафынан бик киң кулланылышлы проектларыбызның береһе. Бына башкорт телен дәүләт теле буларак укыткан укытучылар безгә үзләре үк әйтеп торалар инде. Без дәрестең башында бына 10 минутыбызды бүләбез дә һеҙҙең ошо дәресте карайбыз. Һәм үзебезнең темабызды уга бәйләп алып китәбез дип. Әгәр дә шундай матур файдалану тапкан икән проектыбыз, димәк без бушка эшләмәгәнбез дигән һүз. Киләсәктә был идеяны дәвам итү бармы? Дәвам итәргә кирәк әлбәттә, чөнки унда бөтә темаларда асылманы. Мәсәлән, без өндәрдән башлагайнык бит инде, һөйләшә алмайбыз. Мәсәлән, без синтаксис буенча бөтенләй бирмәнек диергә мөмкин материал. Бында безнең менә башкорт һөйләмнәренең төзелешенә, башкорт телмәренең төзелешенә без бик күп урын бирмәнек бу проектта. Улар әле бына эшләнмәй калган өлеш дип әйтергә кирәк. Һәм әйтүегезсә, ул тап үсмерләр дөньяһы менән бәйле. Шуның өчен дә ул укучыларга, мәктәп укучыларына кызыклы шулай бит. Унда безнең менә кала яшьтәре катнашалар. Шуңа күрә уны кала яшьтәре йылы кабул иттеләр инде. Бына безнең нисек калала укыган башкорт телен өйрәтәбез дип тырышкан яшьтәр нисек карайдар. Ой, теге авылса булһа бик үк матур йылы кабул итмәйләр бит инде. Ниндәйдер уны искелек калдыгы дип кабул иткән хак бит инде. Бында яңыса, модалы, шуңа күрә улар уны бик йылы каршы алды. Һәм геройлар үзләре үсмер. Шуның менән улар якын бит инде. Һуңгы осырда бына шундай видео дәреслектәр башкорт телен өйрәнү буенча ниндидер онлайн платформалар, подкасттар дибез, улар артты дип әйтә алабызмы һәм бу нинди күренеш? Бана мин үземнең тәҗрибәм буенча әйтәм, мин 13 ел Башкорт дәүләт педагогия университетында укыттым һәм башкорт телен башкорт филология факультетында түгел, башка факультетларда укыттым. Шуңа минең тәҗрибәм зур дип әйтә алам мин һәм унда укытырга барганда бына кул астында ундай материал бөтенләй юк ине дип әйтсәк тә була. Без унда теге интернетта нимә ала алайнык? Фирдәүс Гыйлметдиновнаның 20 дәресен ала алайнык иң күбендә. Һәм әлбәттә һуңнан цифрлаштырылган бына һүзлекләрне ала башланак, һөйләш һүзлекләрен ала башланак. Һәм үзебезнең беренче бына халык ара башкорт телен дистанцион укыту буенча международная система изучения башкирского языка дигән беренче ул онлайн
платформа тип әйтегенде Башкорт дәүләт педагогия университеты нигезендә башкарылды. Һәм шуңа аны безнең әлеге кафедра мөдире Сәлимә Таһирова, Сәлимә Булат кызы Таһировага бына зур рәхмәтлебез уның тырышлыгы менән, ул вакыттагы деканыбыз Луиза Ханза кызы Самситова тарафынан зур тырышлык һалынып, шулай ук матур без платформа эшләнек. Унда ла мин катнашкайным, шуңа күрә тәҗрибәм бар ысынлап. Һәм бына шундый система һуңнан бит инде Мәгарифте үстерү институты тарафынан эшләнде. Һәм бына ике шундый зур платформа булуы бүгенге көндә башкорт теле укытучылары өчен матур шундый кулланырлык материал булып тора. Һәм телде өйрәнергә теләүчеләргә лә зур ярдәм шулай бит инде. Без хәзер башкорт теле яңа караш дигән форумның йөкмәткеһеннән һәм һөҙөмтәләре тураһында барлаудан башлагайнык. Менә ошондый зур сараларның әһәмияте нимәдә дип уйлайһығыҙ? Был әлбиттә иң беренче аудиторияны киңәйтү, башкорт телен өйрәнүселәрнең аудиторияһын киңәйтү. Улар безнең теге үзләре башкорт булып, башкорт телен белеп тә камиллаштырырга теләгән аудиториябыз булһа, икенче яктан ул бүгенге көндә дәүләт теле буларак башкорт телен өйрәнүче аудитория һәм әлбиттә без башарга тиеш, без иң бәләкәстәрдән. Шуңа күрә без уларның да безнең аудиторияга кушылып китүләрен теләйбез. Югалтырга тиеш түгел, шулай бит. Улардан башларга тиеш, без уларны әкренләп үстереп алып килергә тиеш. Димәк, тотыш бер буынды үстерергә теләйһегеҙ инде фонд. Һәм күпме караусы булды? Сөнки был онлайн һәм офлайн форматта булды. Караусыларыгыз, кулланучыларыгыз күп булдымы? Бына кискен сәгать 7-лә безнең тура эфир булды бит инде. Икенче көнне без мониторинг эшләгәндә 12 мең кеше тура эфирда карагайны. Кәмендә 12 мең кеше бүген үзенең туган теленең һаклау һәм үстерүгә битараф түгел дип әйтә алабыз инде. Телебезне һаклау һәм үстерүгә һәркем үзебез нинди өлеш индерә ала? Өлеш индерү өчен әллә ни күп нәмәләр кирәк, мотиваторга кирәк. Мәсәлән, хатта иң ябайынан алып караганда ла ошо без шарабыз менән бәйләһәк, ошо мобиль кушымталарда үзләренең мобиль корылмаларына куеп алһалар да, ул зур өлеш булыр иде. Балаларга ул теге ничектер электырга тырышабыз бит инде, үзебез башкорт телен насар укыталар дип тәнкыйтьләргә лә яраткандарыбыз бар бит инде арабызда. Я булмаһа вакытым юк шул, мен башкорт телен өйрәтермен, вакытым юк. Бына ошо мобиль корылмалардагы кушымталар, улар реаль ярдәм итә ала, ярдәм була алалар. Әңгәмәгез өчен рәхмәт, эшегездә иҗади уңышлар теләйбез. Рәхмәт үзегезгә. Хөрмәтле тамашачылар, башкорт телен һаклау һәм үстерү фонды белгесе Рита Акбулатова менән туган телебезгә яңа караш булдыру саралары тураһында һөйләштек. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.